5, 4, 3, 2, 1. Привет, меня зовут Лилия Кучукова, а это Лондон, район Канари-Вулф. Здесь находятся крупные международные корпорации и одни из ведущих юридических фирм мира. Я закончила университеты в России, в Канаде, в Англии и во Франции. А теперь я адвокат в России и в Англии. Я специализируюсь на корпоративном праве, на коммерческих спорах и международном коммерческом арбитраже. The MA6 vehicle has lifted off. The MA6 vehicle has lifted off. Барыгы әләссәләм, минең исемем Рена Аренти. Әлеге вакытта Казан калаһында үземнең йырдарымда ядам һәм төрле башкорт һәм татар эстрадаһының йырсыларына саунд продюсирование эшләйм. Сәлам! Мин Лиана Хабибуллина һәм Америка Кушма Штаттарының Лос-Анджелес калаһында актрисага укыйм. I sure hope so. So, I think it must be a favorable opportunity for my mentioning who I am. My father is Lord Bracknell. You have heard of, I suppose. Good, good. Start it again. So this time, I'm making a soldier from him. right. Okay. I would never do any. Of course you wouldn't. You can't, for the good of us all. Okay, I gotta stop. So, Maybe a little tighter. Cool. Барыгызга сәлам. Минең исемем Лилия Абдрахманова. Мин Башкортстан Республикасының Стәрлетамак калаһында туып үскәнмен. Әлеге вакытта инде 10 ел буена Америка Кушма Штаттарының Нью-Йорк калаһында яшәйм. 3 ел элек Нью-Йорк дәүләт университетының экономика факультетын бетердем. Әлбәттә укуы сак кына куркындыра инде. Әмма өйрәндерде. Һәм менә инде 3 ел элек университет бетереп, бер аккаунтинг компаниялар бухгалтер булып эшләдем. Без төрле индустриялар булган компанияларның бухгалтерияларын алып барабыз. Безнең компаниялар в основном Нью-Йорк калаһында урынлашкан. Әмма Европадагы компаниялар да бар. Вот шул әлеге вакытта бухгалтер булып эшләйм. Барыгызга теләринен үзегезнең хыялдарыгызга хыянат итмәенсә, уңа туры барырга, чөнки хыялдар улар тормышка ашыуы мөмкин. Бер касында бирешмәгез, негатив уйламагыз, позитив кына уйлап, үзегезнең максатыгызга туры барырга теләйм барыгызга ла. Күнескә каршы мин үзем килә алмайм, әмма минең әсәем килә бу китаптың презентациясына. Бөтәгезгә лә һаулык һәм уңышлар теләйм. Хыялдарыгыз тормышка ашсын.